Безнең репетиция залы үзебезнең юк. Без башта дәресләрне түгәрәк өстәл артында авазларны дөрес әйтү, сүзләрне дөрес әйтү, логиканы дөрес әйтү турында әңгәмә алып барабыз һәм балалардан инде шуны таләп тә итәбез. Хәзер мин күрсәттем, сез эшләп карагыз дип. Күнегүләр, сәхнә теле күнегүләре үтә безнең күлмәк дәресләрдә, инде аерым дәресләрдә без рольләрне аерым характерын ачабыз, образын ачабыз. Һәм шулай итеп бала сәхнәгә тулы образны алып чыга. Артистлар, чын артистлар сыман. Менә мин быел 1нче классны җыйдым, анда да хайран, талантлы гына балалар бар, кызлар, малайлар арасында. Хәйретдинова Әминә әбине уйнады бит, аның энесе быел 1нче класста, икесе дә гаҗәп талантлы балалар. Һәм бөтенесе турында да әйтеп китәргә кирәк. Бөтенесе дә сәнгатькә омтылучы балалар. Менә инде безнең сентябрь дәвамында сынау дәресләре булды. Бу сынауны үтә алмаган балалар әлбәттә төшеп калды. Бик теләкләре булып та телләре җайга килә алмаган очракта мин алар белән татар теле дәресләре, ягъни мәсәлән, сәнгать теле дәресләре, сәнгать сөйләм дәресләре үткәрәм. Күмәк репетицияләрне инде без аерым рольләрне өйрәнеп бетергәч, бергә җыйналып башкарабыз. Бу безнең әлбәттә күп вакытны таләп итә торган безнең эш инде. Шуңа күрә менә бер атна эчендә бер нәрсә дә эшләп булмый. Шушы эшләр безнең хәтта берәр елга да сузыла. Менә без күп вакытларда фестивальләргә бер ай тоташ репетицияләр ясап барабыз. Бу ни өчен кирәк? Чын артист ул көн саен үзенең ролен кабатлый, көн саен үзенең әзерлеген тикшерә сәхнәдә, менә шулай репетиция ясап. Мин дә балаларны менә шул дәрәҗәдә тәрбиялисем, укытасым килә. Шуңа күрә мин аларны шулай көндә репетициягә тартам. Бездә татар классикасы әсәрләре дә куелып килә. Галиәскәр Камалның 1нче театры һәм күздә тотыла Шекспирның Ромео һәм Джульетта әсәре. Анда инде безнең күбесенчә диалоглар булачак. 1нче театрны куюы бик җайлы. Ни өчен дигәндә, анда диалоглар соңыннан гына күмәк күренеш. Биби роленә мин һәрбер картинага берәр кыз баланы әзерлим. Ни өчен дигәндә, укучылар күп. Галиәскәр Камалда анда рольләр саны әзрәк, шуңа күрә. Бер картинада бер биби, икенче картинада икенче артистка биби булып чыга, өченчесендә тагын өченче. Анда безнең сөйләшә торган шкафлар була, теге күлмәкләрне сорый бит әле. Кызылны ки, теге коричневый, шоколад төслесен. Шуннан соң теге кыз аңлап ала да, менә монысын шоколад төслесен киемме, или кызылын, асылын киемме? Асылын килсә, асылын дигәндә фәли. Без ир кеше рольләрендә менә Вәлинең роле шактый зур. Без аны ике укучыга бүлеп бирәчәкбез. Менә шундый планнар алга таба. Мин инде бу сәнгать мәктәбенә Роза Андреевна Макарова чакыргач, ярар, ярты ел эшләрмен дә китәрмен дип килгән иде. Чөнки 4нче мәктәптә укытканда бик читен иде. Шуннан ярты ел укытканнан соң инде минем үземә дә якын булып китте. Минем эшләрем анда сәнгать мәктәбендәге җитәкчеләргә дә ошый башлады. Шуннан зарплата да күбәеп китте. Туктале, мин әйтәм, бераз тоткарланырга кирәк, 150 яшькә җиткәнче дип, шулай итеп дәвам итеп килдек инде менә. Мин үзем хәзерге вакытта туган авылым комплексында бара торган интуристлар тарафыннан оештырылган, булдырылган сәхнә әсәрендә катнашам. Ул 5 бүлектән, 5 риваяттан торган сценарий буенча эшләнгән Казан шоу дигән концертта мин анда туйбикә ролен уйныйм. Бу инде ведущая роль. Мин сөйләп торам. Сәйдәш театр артистлары, Сәйдәш бию театр артистлары, вокалистлар мин сөйләгәнне җанландыра торалар. Бу бик матур күренешле, гаҗәеп истә кала торган шундый сәхнә әсәре булып чыкты. Безнең турыда, менә бу Казан шоу турында хәтта чит ил газеталарында бик күп яздылар. Чөнки 13нче елда футбол лигасы булды бит әле. Анда нинди генә илләрдән килмәгәннәр иде. Шул турыда чит ил газеталары, чит ил информация бүлеге безнең турында бик күп материаллар тамашачыларга тәкъдим итте.